إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهدد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең чиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһның рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Я әйюһәлләзина амәнү ттәкуллаһа хакка тукатиһ, вә лә тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хозурына кайтудан сакланыгыз, диде. Шулай ук сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең бер хәдисендә Иттакиллаһа хайсума кунт. Кая гына булсаң да, кая гына барсаң да, Аллаһы Тәгаләгә тәкъва бул диде. Тәкъвалыгыңны сакла диде, мәчеттә дә, базарда да, өйдә дә, кибеттә дә, юлда да, мөселман иленә барсаң да, мөселман булмаган җәмгыятьтә яшәсәң дә, тәкъва бул диде. Һәм нәрсә диде? Ва атбигыс сайиатал хасаната тамхуха. Әгәр дә бер ниндидер хата эшләсәң, артыннан изгелек кыл, шул изгелегең хатаны сөртер, диде. Ва халикин насе би хулукин хасан, һәм кешеләр белән күркәм әхлак белән эш ит, диде. Әхлаксыз булма, диде. Азиз кардәшләрем, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгаләгә мең, мең, мең шөкерләребез булсын, без сезнең белән бик мул, бик матур тормышта яшибез. Нинди йортларда яшибез, нинди киемнәр киябез. Ашыйм дисәң, табында дөньяның кайсы гына почмагыннан ризыклар, җилек-җимешләр юк. Әлбәттә, иман иясе. Шушы һәм башка нигъмәтләрнең барысының да бер Аллаһыдан булуын, Аның безгә булган рәхмәте һәм фазыйләте икәнен белергә, моңа инанырга тиеш. Барысы да, утырып йөргән атың да, кайта торган өең дә, кочагыңа алып ярата торган хатының да, бәгырь җимешең булган балаларың-оныкларың да, сиңа хезмәт итә торган кулың, Сине йөртә торган аягың, сине күрергә мөмкинлек бирә торган күзең, ишеттерә торган колагың, уй-фикерләреңне ирештерә торган телең, эчкән суың, сулаган һаваң, сулый торган үпкәң, соңгы вакытта ансы да актуаль булып тора, бөтенесе дә сиңа Аллаһының бирелгән бүләкләредер. Шуңа күрә Нәхл сүрәсенең 53 нче аятында Раббыбыз Аллаһ Ва ма бикум мин ни'мәтин фә мин Аллаһ диде. Сездә нинди генә нигъмәт булмасын, бөтенесе Аллаһтан диде. Бөтенесе Аллаһтан. Һәм субханалла, Аллаһының безгә һәр мизгел, һәр секунд биреп тора торган сый-хөрмәтләрен Мөхтәрәм җәмәгать, без аларны күреп тә, белеп тә, санап та, шөкер итеп тә бетерә алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Ибраһим сүрәсенең 34 нче аятендә Ва ин таудду ни'маталлаһи ла тухсуха Әгәр Аллаһының сезгә биргәннәрен санарга уйласагыз, Кая, күпме микән алар, дип. Лә төхсуһа, сез аны саный алмассыз, диде. Шуңа күрә кешенең Раббысы аңа биргән нигъмәтләрен күрә белүе, шул нигъмәтләрне тануы һәм ул безгә бүлеп биргән насыйбыбыздан риза булуыбыз, канәгать булуыбыз, менә бу иң зур һәм иң хакыйкый байлык булып тора. Аллаһы биргәннән риза булмаган кешенең байысы юк. Ул һәрвакыт фәкыйрьлектә, ул һәрвакыт хәерчелектә булачак. Аңа беркайчан да җитмиячәк. Беркайчан да җитмиячәк. Шуңа күрә бай булыйм дисәң, иң беренче Аллаһның сиңа биргәннәрен танырга өйрән һәм насыйбыңа канәгать бул. Менә синнән дә бай кеше булмас. Шуңа күрә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Хурайрага нәсихәт итеп нинди сүз әйткән? Аллаһының сиңа бүлеп биргәненнән риза бул дигән. Ягъни Аллаһының сиңа бүлеп биргәне, ягъни ул бит үзенекеннән бүлеп сиңа бирде, шулаймы? Шуңа риза бул ди. Шул вакыт кешеләрнең иң бае булырсың ди. Агнәннәс ди, иң бае. Һәм менә монда җәмәгать гарәп телендә байлык ул бай кеше гани дип килә. Хәтта Аллаһның шундый исеме бар, Әл-Гани, шулай бит? Байлык, ләкин байлык үзе мал мөлкәт, мал дип килә. Әмма ләкин мал иясе байлык мал сүзеннән алынмаган. Бездә бит инде байлык бай диләр. Әмма гарәп телендә байлык бай кешегә гани, ягъни аның төп мәгънәсе беркемгә дә мохтаҗ түгел дигән сүз. Ягъни тегенең ярдәменә дә, моның ярдәменә дә мохтаҗ түгел дигән сүз. Мохтаҗлыктан имин булу дигән сүз. Чөнки кайбер кешенең малы күп булса да, Ул һаман мохтаҗ. Һаман тегеңә бара, аңа һаман бу җитми. Чөнки мохтаҗсызлык юк аның. Гани, әл-гина юк. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Аллаһ сиңа биргәннән риза була белсәң, син беркайчан да мохтаҗ булмассың, диде. Иң мохтаҗ булмаган кеше син булырсың, диде. Бу сахих риваять имам Тирмизи дә килә. Аллаһының шушы Һәм башка килә торган чиксез нигъмәтләре белән берлектә, еш кына ул үзенең бәндәләренә кайбер нигъмәтләрен киметә. Агып торган суларның краннарын кыса, рәхәтләнеп киңәеп барган юлларны тарайтып җибәрә. Ягъни биргәннәрен чикли. Әлбәттә, бу Аллаһның безгә булган саранлыгы түгел. Әлбәттә, бу Аллаһның хәзинәләрендә яткан байлыкның кимүе түгел. Аллаһның юмартлыгы чиксез, аның хәзинәләре тулыдыр. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ безгә шушы краннарны яба. Бездә булган мөлкәтне киметә ни өчен? Шул биргән нигъмәтләрнең без кадерен белсен өчен. Әйе, чөнки гел килеп торгач, адәм баласы бер шөкер итә, ике, өч шөкер итә дә, аның шөкер итүе бетә. Ул аны гадәти тормыш, рәхәтләнеп, аяк терәп, туйганчы ашап, туйганчы яшәп, ләззәт артыннан ләззәт килеп тора, җиңел тормыш, сугышы юк, афәте юк, ачлыгы юк. Нәрсә? Ул шуңа ияләшә. Һәм моны гадәти нәрсә дип шөкер итүен калдыра. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе. Ул нишли? Ул чикли. Ул киметә. Ул нәрсәнедер ала. Менә шулай иттереп, Аллаһ безгә шушы биргәннәренең асыл кыйммәтен аңларга ярдәм итә. Мөмин, иманлы бәндә нигъмәтләрнең чикләнүен күреп, үзенә гыйбрәт, дәрес ала. Димәк, Аллаһ, монда Аллаһның хикмәте бар. Димәк, Аллаһ аны нәрсәдәндер саклый, нәрсәдәндер туктата, нәрсәгәдер әзерли. Шуңа күрә мөселман һәрвакыт гыйбрәт ала. Кайчак үзенеке кысылса да, авыр сынаулар эчендә мөселман янса да, ул үзеннән авыррак булган бәлаләргә төшкән кешеләргә карап гыйбрәт ала. Һәм үзеннән дә авыр тормышта, үзеннән дә авыр сынауларда янган кешегә карап, аның авырлыгы җиңеләеп китә. Аның төшкән күңелләре күтәрелеп китә. Аның аныкы зуррак дип әйтеп түгел, ә минеке җиңелрәк икән бит дип. Әлбәттә, без кеше бәласен күреп сөенмибез. Әмма ләкин кеше бәласен күреп, туктале, минем бәлам бит бу кадәр түгел, минем хәлем җиңелрәк бит, дип, ул аңа шатланырга сәбәп була. Әбу Хурайра радияллаһу анһу тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Үзегездән түбән булганнарга күз салыгыз. Өстә булганнар, өстә булганнарга карамагыз, ди. Бу сезгә Аллаһының нигъмәтләрен кадерсезләмәскә ярдәм итер, ди. Ягъни, бу сезгә ярдәм итер, ди, Аллаһның нигъмәтләрен кадерләргә, ди. Чөнки, мөхтәрәм җәмәгать, безнең эчебездә утырган нәфесебез Менә бу нәфес мое большое я. Бөтенебездә дә бар ул. Хәзрәттә дә бар, аныкы күбрәк тәдер әле. Әйе. Һәрберебезнең нәфесе ул беркайчан да туймый. Аңа һәрвакыт кирәк. Бер тау бирсәң, алтын, икенче тауны теләр, диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, икене бирсәң, өченчесен теләр, диде. Шулай бит? Җир шарының яртысын межевать итеп бүлеп бирсәң нәфескә, Иң беренче сорау, икенче яртысы кемгә? Шуңа күрә адәм баласына җитми. Нәфеснең туясы юк, җәмәгать. Шуңа күрә, шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә нәрсә диде? Үзеңнән түбәннәргә күз сал диде. Гел өскә карап йөрсәң, җәмәгать, синнән синең машинаңнан, менә сөенеп йөри идең, синең машинаңнан 10 мәртәбә, 20 мәртәбә кыйммәтрәк машиналар бар Казанда. Гел шуларга карап йөрсәң, Машинаң куаныч китерми башлый. Синең өеңнән, квартираңнан ун тапкыр зуррак, яхшырак, затлырак квартирларда яшиләр. Аларга карап йөрсәң, синең квартираңда сиңа шатлык китерми. Синең киемнәреңнән күпкә матур, яхшырак кебек күренгән киемнәр бар. Үзеңнең киемеңә карап, алама киеп йөрим дип уйларсың. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Өстәгеләргә түгел бу мәсьәләдә. Астагыларга кара, бу сиңа үз нигъмәтләреңне кадерләргә һәм шөкер итәргә ярдәм итер, диде. Хәтта, җәмәгать, шундый сүз бар, ул инде кайбер җирләрдә хәдис дип тә килә, кайберләр аны зәгыйфь дип тә әйтәләр инде, ләкин ул халыкка кергән хикмәтле сүз, өстәгеләргә карап фикер йөрт, астагыларга карап шөкер ит, дигәннәр. Әгәр дә сиңа фикер йөртәсе булса, әгәр дә сиңа үз алдыңда ниндидер максат куярга кирәк булса, әгәр дә сиңа алга таба барырга, үсергә, шөкер э, э, көрәшергә кирәк булса, әлбәттә, гел астагыларга карап йөреп булмый. Үзеңнән көчлерәкләргә карарга кирәк. Үзеңнән булдыклыларга карарга кирәк. Ә һәм бу сиңа үсәргә, бу сиңа алга таба барырга ярдәм итә. Чыннан да мөселман, мәсәлән, гыйлем алганда, Ул бит ике сүрәне ятлый да, кара әле, ә ул бит бер генә сүрә белә дип йөрергә тиеш түгел. Кара, ә ул бер пәрә белә. Ә нигә мин белмим? Ә ул ярты Коръәнне белә. Нигә мин белмим? Ә ул бит Коръәнне ятлаган. Ул укый белә, ә мин укый белмим, дип үзеннән алга киткәннәргә карап, шуларның артыннан барырга тиеш. Үзеңнән көчлерәк булганнарга карарга кирәк. Әгәр ул булдыра икән, ни өчен соң мин булдыра алмыйм? Шуңа күрә, җәмәгать, динебездә безгә үрнәк алу, алар артыннан бару өчен Аллаһ безгә үрнәк итеп иң көчле, иң хәерле кешеләрне куйды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ләкад кана ләкум фи расулиллаһи усватун хасана. Аллаһ Тәгалә әйтте, дөреслектә сезнең өчен сөекле пәйгамбәребездә, аның гыйбадәтендә, аның тәкъвалыгында, аның сабырлыгында, аның мәрхәмәтлелегендә, аның тәрбиясендә, әхлагында, кешеләр булган кешеләр белән булган яхшы мөнәсәбәтендә безнең өчен шундый үрнәк бар. Безгә анда эшләргә дә эшләргә, эшләргә дә эшләргә. Сөекле пәйгамбәребез янына иң көчле, иң яхшы кешеләрне тезеп куйды. Әбу Бәкр, Гомәр, Госман, Гали. Әгәр дә без тәрбиядә, гыйбадәттә үрнәк алсак, үзебездән түбәннәрдән, кара, сез мине сүгәсез дә сүгәсез. Ә минем күршәнә бит айныганы да юк, мин бит аннан әйбәтрәк. Алай дисәк, без ерак китә алмыйбыз. Без үзебезгә куерга тиеш иң яхшыларны, иң көчлеләрне, Әбу Бәкерләрне, Гомәрләрне, Госманнарны, Галиләрне куерга тиешбез. Менә шул вакытта без үсәчәкбез, шул вакытта без алга таба барачакбыз. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам безгә калдырды тәрбияләп иң көчле, иң хәерле буынны, башка буыннар шулар артыннан барсын, шуларга ошасын өчен. Ләкин җәмәгать Дөнья мәсьәләсендә еш кына без шушы дөнья базарында, менә базарга килеп керәбез, дөнья базарына, үзебездән алга киткән, бездән өстә булганнарга күз салабыз да, Үзебездә булган нигъмәтләрне күрми башлыйбыз. Үзебездә булганны кимсетә башлыйбыз. Һәм Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсе, рәхмәт әйтеп, шатланып яшисе урынга нишлибез? Күңел төшенкелегенә биреләбез. Көферлек, ягъни рәхмәтсезлек бәласенә чумабыз. Сөбханалла, әйе, машинаң да олыгайган инде бераз гына. Өйдә дә балаларыңа урын тар. Акчаң да бераз җитми, әҗәтләрең дә җыела башлады. Ләкин бит, җәмәгать, кемнеңдер хәле синекеннән дә авыррак. Кайвакыт Аллаһ Тәгалә тормышта сиңа шундый бер сынау бирә, шундый авырлык бирә, бераз күңел төшеп китә. Химмәт утлары сүнә һәм сынауны хәл итү өчен, хәтта үземнең тормышта шундый еш кына була, Аллаһ Тәгалә бер проблема, мәшәкать бирә дә, Аллаһыдан ярдәм сорап дога кыласың. Сорасың, сорыйсың, бер-ике сәгатьтән мәчеткә бер гаилә керә. Бүлмәңә кереп утыра да, бу гаилә сиңа үзенең проблемаларын сөйли башлый. Үз башларыннан кичергән белән синең белән уртаклаша башлый, син боларга Коръән аятлары укыйсың, хәдисләр китерәсең, боларның төшкән күңелләрен күтәрергә тырышып, вәгазь сөйлисең бер 40 минут, бер сәгать сөйлисең кайвакыт, ике сәгать. Болар рәхмәт әйтеп чыгып китәләр дә, Аннары соң үзеңә сорау бирәсең. Бая дога кылган идең, Раббым, ярдәм ит әле дип. Менә Аллаһ җибәрде сиңа. Синнән дә авыррак сынауда булган. Шуларны тыңлагач, шатланып куясың. Әлхәмдүлилләһ, минем проблемалар юк икән әле тормышта. Әлхәмдүлилләһ, минеке җиңел икән әле дип, күңелләрең күтәрелеп э, китә, күтәрелеп китә. Шуңа күрә җәмәгать кайвакыт ниндидер сынау килгәч, мин үземә дә сорау бирәм. Кайвакыт миннән күпкә авыррак яшәүчеләргә карап, ягъни мин әйтмим, сынаулар биреп тора икән моңа дип уйлама. Юк, әлхәмдүлилләһ, Аллаһның нигъмәтендә көне-төне чумып яшибез, йөзәбез, батабыз. Әйе, шул кадәр Аллаһның нигъмәте. Ләкин кайвакыт җәмәгать бер проблема килсә, үзеңнең проблемаңны тегенең проблемасы янына куясың да, үзеңә сорау бирәсең. Синдәге проблемалар гына булсан да, Бәлки, аннан да бүген бәхетле җир өстендә кеше булмас иде. Әйе. Әгәр дә бүген сиңа килгән мәшәкатьләр шулар гына булса аныкы, бәлки ул бүген җир өстендә үзен иң бәхетле кеше итеп санар иде, җәмәгать. Чыннан да ул шулай. Теге урыслар әйтәләр бит, все познается в сравнении. Шуңа күрә безгә есть чем сравнивать, Аллаһ Тәгалә биреп тора. Шуңа күрә еш кына кеше үзеннән бай, Үзеннән өстен булганга карап, үзендә булган нигъмәткә көферлек кыла. Ә үз үзеннән зуррак мәшәкатьләрдә янучыларны күреп, аның үз хәле җиңеләя, аның күңелләре күтәрелә. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бөтен кешенең бар проблемасы, проблемасыз кеше юк. Хәтта бервакыт бер илгә баргач, инде гаилә белән шулай шалтыраталар танышлар, Мәскәүдән сәүдәгәрләр. Хәзрәт, менә кил әле, әйдә әле, син монда икән, бер вәгазь сөйләп кит әле, дип, миңа машина җибәреп алып килделәр. Ниндидер биш-алты йолдызлы отельга, диңгез буенда. Шуннан соң инде чәй эчеп утырганда китте разговор. Байларның бит инде үз проблемалары. Лукойл да менә шулай булган икән, анда Роснефть тә шулай булган икән. Китте анда төрле фамилияләр, Фридманнар, Потаниннар, Лисиннар китте. Менә бөтен Рәсәй байлыгы шуларда, безгә бер нәрсә калмады. Шуннан соң инде берсе әйтә, болай җегетләр, без кая утырганны карасак, что-то Аллаһ безне дә онытмаган бугай бит, ди. Шунда бөтенесе уйлап куйды, биш йолдызлы отель, чит илдә, диңгез буенда, ризык китереп торалар, болар загорать итеп яталар. Хәзрәт килеп вәгазь сөйли боларга. Әйе, берсе әйтә, Аллаһ безне дә калдырмаган бугай алай, ди, читтә. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ безне дә онытмый, безгә дә бирә, бик күп бирә. Һәм ул бит җәмәгать нинди генә кеше булмасын, аның һәр кешенең үз мәшәкатьләре бар. Беркем дә җәннәттә яшәми. Бу бит сынау дөньясы. Бу бит җәннәт түгел, җәмәгать. Аның үз кайгылары җитәрлек. Шуңа күрә Потанинның да проблемалары җитә, Лисинныкы да җитә, Билл Гейтс та менә моннан проблемада яши. Әйе, акчасы күп булса да. Шуңа күрә, җәмәгать, бу дөньяның кагыйдәсе, табигате. Һәркемнең ни өчендер йокысы кача. Һәркемнең ни өчендер күңеле яна, телгәләнә. Беребез авыру эчендә яна. Әйе, җәмәгать, сызлана, төне буе сызлана. Шуңа күрә йоклый алмый. Икенчебезнең баласы авырый. Хәтта шундый әтиләр бар, әниләр, хәзрәт ди, Раббым Аллаһ аныкын алып миңа бирсә, сөенер идем, ди. Баламныкын алып. Шуңа күрә кемдер үзе авыртмый. Ә якын кешесе авырта. Һәм шуңа ул да йоклый алмый. Ул да шуңа сызгалана. Көченнән килсә, чыннан да алыр иде, ләкин алып булмый. Өченчебезнең әҗәтләре күп, йокысын качырган. Кемдер җәмәгать монда үзенең малосемейкасында акча җиткерә алмый, төне буе йоклый алмый, боргалана. Ә анда ерак түгел үзенең дворецында Ул да йоклый алмый, акчасын кая куярга белми. Ул да йоклый алмый. Чөнки хәзер монда долларга тыкса, доллар төшәргә может, әйе, баш бетә. Моннан акция алса, аннары соң ул акцияләр төшсә, баш бетә. Монда биржага, монда 10 миллионы, монда 20 миллионы. Ул да йоклый алмый бит, җәмәгать, тегесе кебек. Шуңа күрә һәрберсенең кайгысы бар. Һәрберсенең борчулары бар. Шуңа күрә җәмәгать, ә кемдер йоклый алмый, чөнки йокларга өе дә юк, караваты да юк. Ул урамда яши. Шуңа күрә җәмәгать, ә кемнеңдер гаиләдә тынычлык юк. Әйе, ансы тагын бар. Кемнеңдер газиз баласы бөтен нәрсә җитә, ә ул баласы адашкан, туры юлдан язган. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фәлә тугҗибука амвалухум вәлә әүладухум ди. Аларның байлыкларына карап, үстергән балаларына карап гаҗәпләнә күрмә ди, не удивляйся ди. Әйе, чөнки нәрсә? Иннәмә юридуллаһу лиюгаззибахум биха фил хаятид дөнья ди. Чөнки Аллаһ аларга ди, ул зур-зур байлыкларны ди, хәтта балаларны ди, нәрсә? Бу дөньяда газаплау өчен бирә ди. Шуңа күрә, җәмәгать, әйдәгез кайтыйк Аллаһы Тәгаләнең иң яраткан мәхлугына. Ул кем? Ул сөекле пәйгамбәребез. Сөекле пәйгамбәребезне яраткан кебек, Аллаһ тагын кайсы кешене, кайсы фәрештәне ярата? Аллаһның иң яраткан, иң сөекле бәндәсе. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди сынаулар аша үтте? Саулыгы да какшады. Авыртудан аңын югалтып егыла иде. Ничә баласын яраткан улын, кызын үз кулы белән, хатынын үз кулы белән җирләде. Бала югалту, туган югалту, дус югалту, бөтенесен кичерде. Күпме имансызлар тарафыннан хурлык, кимсетүләр күрде. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Урва радияллаһу ан. Гайша радияллаһу анһаның бер туган апасының улы. Нәрсә ди? Мин ди, апам Гайшәдән шундый сүзләр ишеттем ди. Ул миңа әйтте ди, апамның улы. Валлаһи, Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Гайшә пәйгамбәребезнең хатыны. Кай вакыт без ди күк йөзендә бер туган ай күрдек ди, яңа туган айны күрдек ди. Аннарысын икенчесен күрдек ди, димәк, бер ай үтте. Ике ай эчендә өч яңа туган ай күрдек, ә безнең өйдә ди, пәйгамбәребезнең өйләрендә ди әле ул, безнекендә генә дими. Бөтен хатыннарның өйләрендә мичтә утның янганы булмады ди. Ике ай мичтә ут янмау нәрсә дигән сүз? Бүген бездә газ кабынмаган дигән сүз. Электроплита кабынмаган, димәк, кайнар ризык пешмәгән өйдә. Ни өчен? Чөнки пешерергә әйбер булмаган. Булмаган. Һәм бу кем? Бу Аллаһның илчесе, иң яраткан бәндәсе. Һәм шунда Гурва сорадым ди, әй апам ди, ә сез ничек яшәдегез соң ди. Нәрсә дип әйтә Гайшә? Хөрмә һәм су белән яшәдек ди. Без хөрмә ашадык ди, финик һәм су эчтек ди. Карагыз, җәмәгать. Һәм күршедә ансарлар бар иде ди. Шул ансарларның савым дөяләре бар иде. Шул дөянең сөтен саугач безгә шул сөтне алып керәләр иде. Аллаһның илчесе шул сөтне эчертеп безгә йөри иде. Менә шулай исән калдык ди. Ә бу кем? Бу бит иң хәерле бәндә, җәмәгать. Әллә син аннан хәерлерәкме? Ә? Кайвакыт әҗәтең күбәйде, мәшәкатең артты, авырып киттең. Зарлана башладык. Ә? Үпкәли башладың. Аллаһ сиңа бирми кебек. Нәрсә син Аллаһның илчесеннән хәерлерәкме әллә? Ул бит сабыр итте. Ул канәгать булды. Ул разый булды. Шуңа күрә без дә, мөхтәрәм җәмәгать, разый булыйк. Җабир радиаллаһу анһу әйтә, без ди Аллаһының илчесе белән бер вакыт юлга чыктык ди. Сәфәргә чыктык ди. Һәрберебезнең көнлек ризыгы бер финик иде ди. Бер көнлек ризыгы ди, алдык ди, провизия үзебез белә, бер финик ди. Ул аны алып суырай да ди, ашамый, чөнки ашасаң бетә бит ул. Ул аны алып суырай да ди, һәм кире тыгып, төреп тыгып куя иде ди. Менә җәмәгать шундый авырлыклар күрделәр. Һәм башка бик күп авырлыклар, әлбәттә, без аны сирада күрәбез. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә бүген, мөхтәрәм җәмәгать, күпме нигъмәт, күпме сый-хөрмәт биргән. Безгә шул нигъмәтләрне күреп шөкер итәргә Раббым насыйп итсен. Я Аллаһ, әгәр безгә Үзеңнең нигъмәтеңне бирсәң, шул нигъмәтне күрә белергә, шуларга рәхмәтле булырга насыйп ит. Я Раббым, әгәр гөнаһ кылсак, абынсак, ялгышсак, безгә тәүбә итәргә, истигъфар кылырга ярдәм ит. Я Раббым, әгәр безгә сынау килсә, шушы сынауга каршы безгә ихлас сабырлык һәм ризалык бир. Я Аллаһ, безгә Сине зикер итеп яшәргә, Сиңа шөкер итәргә, Сиңа тиешенчә гыйбадәт кылырга насыйп әйлә. Я Аллаһ, безгә канәгатьлек нигъмәтен бир. Үзеңнең нигъмәтләреңне таный белергә, зурлый белергә насыйп әйлә. Я Аллаһ, безне хәләл нигъмәтләрең аша харамга мохтаҗ итмә. Үз рәхмәтең белән синнән башкага мохтаҗ итмә, безгә биргәннәреңнең бәрәкәтен насыйп итсәң иде. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкүм фил Коръәнил азим вә нәфәгәнә бил аяти вә зикрил хәким, иннәһу һуәл гафурур рахим.